Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Милли музейында Татар бизәк көне һөнәр, традиция, сәнгать күргәзмәсе ачылды. Ул Казан татарлары һөнәренә багышланган. Күргәзмә күн мозаикасы коллекциясенең байлыгын һәм төрлелеген тулысынча ачып бирә. Гасырлар дәвамында Казан сафьянчылары буыннан буынга хуш исле һәм йомшак күн ясау рецептларын тапшырган. Усталар читекчелек һөнәрен халык орнаменты хәзинәсе итеп ясаган. Бар тик кулдан гына башкарыла торган уникаль техника вакыт узу белән үзгәрмәгән. Күргәзмә белән август ахырына кадәр танышырга мөмкин. Борынгы бабаларыбызның күнне эшкәртү серләре дә, шулай ук читекләрне ясау этаплары да күрсәтелә. Монда инде күннән, калыплардан, илгеләрдән, төрле станоклардан, фотосурәтләрдән кулланудан башка төрле комплекслар, костюмнарда куллану бар. Иң беренче чиратта әлбәттә күргәзмәнең үзенә килеп, витринлар белән танышырга кирәк. Ни өчен? Чөнки беренче витрина күргәзмәгә керү белән нәрсә турында сөйли. Иң беренче чиратта читекне яисә теге яисә бу бизәкле әйберне ясаган вакытта оста кеше нәрсәдән башлыйсың. Әлбәттә, иң беренче чиратта тирене сайлаудан башлый. Тиренең белгәнебезчә Идел буе Болгар дәүләтенең белән бәйле булган Болгари, Софиян тире, нечкә тире бит инде һәм шуннан соң аның калын тире, юф тире белән бәйле шундый кызыклы тарихыбыз бар.